Hayırlı kеш efirde аңалықлар студияда мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылышта. Ауыл башлыклары хисап тота, ауыл жиликләрендә халык җыеннары башланды. Яшүсмерләр бил алаша. Фәрит Корбанов истәлегенә республика күләм көрәш ярышы үтте. Балаларга бәйрәм бүләге. Мөслим информ Кыш бабайы балаларны сөендерде. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак республикада мобилизацияләнгәннәргә һәм аларның гаиләләренә ярдәм оештырылды. Әлеге акциягә райондашларыбыз да актив кушылды. Районнан берничә тапкыр азык-төлек, җылы кием салымдарулар һәм башка кирәк-яраклар илтеләр. Тиздән тагын ярдәм оештырылачак. Бу көннәрдә районда Лисичанский өчен буржуйка мишләре ясыйлар. Халкыбыз элек-электән мәрхәмәтле, ярдәмчил булган. Кеше хәсрәтен уртаклашу, авыр чакта ярдәм итү күркәм гамәл. Лисичанск шәһәре халкы өчен техникумда укучылар халык телендә буржуйка дип аталучы мишләр ясау белән мәшгуль. Миш ясарга техникумның производствога өйрәтү мастеры Евгений Басорин өйрәтә. Задание получили от нашего директора Игната Борисовича. Сначала изучали материал, как должна быть выглядеть, какие технические условия, там горело, чтобы на угле. Достаточно длительный срок. КПД хороший был и прогрев помещений хороший был. Егетләрнең чын күңелдән тырышып эшләгәннәре күренеп тора. Махсус киемнәрдән техника куркынычсызлыгы кагыйдәләрен саклап, бер мич артыннан икенчесен ясап, тудырып кына торалар. Эретеп ябыштыручы һөнәрен үзләштерүче икенче курс студентлары тимер мишләр ясауда бик теләп катнашалар. Без студентлар советы техникум студентлары барыбыз да бергә ярдәм итүче акциясына катнашырга булдык. Лисичан шәһәрендә яшәүче халыкка ярдәм итү өчен мастерыбыз Евгений Петрович Басорин белән тимер мишләр конструкциясын яптык. Әлеге мишләр күчереп йөртергә мөмкин булган, күмер белән ягылып торган мишләр, әлбәттә безгә теләкләрне тормышка ашыруда безнең ярдәм итте. Без ясалган мишләр яхшы һәм файдалы булыр дип ышанып калабыз. Райондашларыбыз ясаган мишләр өйләренә генә түгел, күңелләрендә җылытсын иде. Найла Салахова, Динар Нуртиров, Мөслим телевидениесе. Авыл җыеннары башланды. Бүген Әмәкәй һәм Октябрь авыл җилекләре башлыклары башкарылган эшләр буенча хисап тотты. Репортаж исә җыеннарга старт биргән Түбән Табын һәм Мәлләтамак авыл җилекләреннән булыр. Түбән Табын авыл җирлеге җыелышы Тугаш мәдәният йортында үтте. Район үзешчәннәре концертыннан соң сүзне җирлек башлыгы Рөстәм Кыяметдинов алды. Җирлеккә керүче 6 авылдагы 304 йортта кешеләр даими яши, җәйләрен тагын 99 йортка ям керә. Халык мал-туар асырый, таләпләрне үтәгәннәр шуның өчен дәүләт субсидиясе ала. Илнур Шихапов һәм Раилә Мөхәммәддинованың крестьян фермер хуҗалыклары эшли. Пай җирләренең күп өлеше Туган як агрофирмасында, әмма агрофирма пай өчен түләүне биреп бетермәгән. Узган ел халыктан 455 мең сумнан артык үзара салым җыелган. Югары Табын мәчете 50 мең, Түбән Табынныкы 20 мең сум керткән. Тугаш һәм Түбән Табын зиратларыннан металл кулдыклары сатылып, үзара салымга 75 мең сум кертелгән. Хөкүмәт ярдәме белән үзара салым 3 миллион сумга җиткән. Бу суммага башкарылган эшләрнең барысы да күз алдында. Җыелышта авыл җирлеге башлыгы эшчәнлеге канәгатьләнерлек дип табылды. Авыл эчендәге юлларны төзекләндерү, ял паркы булдыру, башка мөһим бурычлар куелды. Булар өчен үзара салым акчасының вакытында җыелуы кирәк. Мотор гына яшәп киләләр. Моның өчен инде авылда фельдшер-акушерский пунктлар барысы да эшләп тора. Магазиннар эшләп тора. Җыелыштагылар Тугаш белән Мажин арасындагы юлны эшләп бетерү, Мөслим Чаллы трассасында куркынычсызлыкны тәэмин итү, тегермәнлектә газ үткәргечләрне буяу кирәклеге, Түбән Табын авылы халкының да клубка йөрисе килүен әйттеләр. Мәлләтамак авыл җирлеге башлыгы Рузилә Насифуллинаның хезмәтендә җыенда катнашучылар уңай бәяләде. Ул башкарылган эшләрне анализлады, агымдагы елга планнар белән таныштырды. Имам-хатиб Өлфәт Мортазинны халык саны кимүе, мәчетләргә йөрүчеләрнең саны аз булуы борчый. Мәлләтамакта күп фатирлы йортта яшәүче күп балалы ханым район башлыгына йортның торышы буенча мөрәҗәгать итте. Авыл җирлеге яшьләрен һәм урта яшьтәгеләрне спорт мәсьәләсе борчый. Район башлыгы Альберт Хуҗин җирлекләрдә башкарылган эшләрне бәяләде. Районның социаль-иҗтимагый тормышы җирлекләрдә планлаштырылган эшләр белән таныштырды, сорауларга җавап бирде. Мөнира Арсланова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бу атнада профсоюз оешмалары киңәшмәсе узды. Киңәшмәдә район башлыгы Альберт Хуҗин катнашты. Дәүләт учреждениялары хезмәткәрләре профсоюзының Татарстан буенча рәисе Ольга Калашникова профсоюзларга берләшүнең уңай яклары турында сөйләде. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә.
профсоюз оешмаларына ярдәм сорап мөрәҗәгать итүчеләр әз түгел. Мөрәҗәгатьләр нигездә санаторий курортларга юлламалар һәм кире кайтару шарты белән процентсыз акча средстволары алу, төрле чаралар үткәрү белән бәйле. Кергән мөрәҗәгатләр һәм гаризалар беренчел профсоюз оешмалары бүлекләре һәм профсоюз активистлары белән берлектә карала. Коллектив он один и он един, и в нем участники должны работать по единым коллективным правилам. И наша с вами задача донести до каждого работника вот это важное правило. То, что мы в коллективе должны быть все одинаковые. Ольга Анатольевна профсоюз оешмаларының 2022 елдагы эшенә йомгак ясады, үсеш планнары һәм максатлар белән уртаклашты. Профсоюз тарафыннан оештырылган грант ярдәмнәре, конкурслар, дәүләт учрежденияләре хезмәткәрләренең һәм аларның гаилә әгъзаларының шифахана курортларда дәвалану мөмкинлеге турында да сөйләде. Профсоюзның эшчәнлеге оешмаларга һәр кешегә дә кирәк дип саныйм. Бик күп ташламалардан, льготлардан уңышлы файдаланып була. Җәмәгать оешмаларының төп функциясе ул шушы халкыбызның мәнфәгатьләрен кайгырту. Оешма предприятие җитәкчеләре игътибар итә алмаганы, я булмаса вакыт җитмәгән, я булмаса шушы коллективта булган шушы халык мәнфәгатен күтәрү, тәкъдимнәр кертү, яхшырту өчен менә бу җәмәгать оешмалары бик зур роль уйный. Ольга Калашникова районның профсоюз активының эшен югары бәяләде. Киңәшмә профсоюз хәрәкәте активистларына бүләкләр тапшыру белән төгәлләнде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Яңа ел алдыннан Мөслим информ Кыш бабайга хат акциясын игълан итте. Укучыларыбыздан шактый хатлар килде. Өлкәннәр бала чакларын искә төшерде, үткәннәрне сагынып искә алды. Сәяхәттә күргән хис-кичерешләре белән уртаклашучылар да булды. Балаларныкы билгеле инде, күбесе бүләк күчтәнәш көтә. Кыш бабай бу көннәрдә бүләкләрне тапшырып бетерде. Кыш бабайга хат акциясы кысаларында бүләк тапшыру турында. Алдагы репортаждан. Кыш бабайга хат язучы газета укучыларыбыз быелда күп булды. Мөслимдә яшәүче Артур һәм Лилия Асылгареевләрнең балалары исеменнән язылган хат игътибарны җәлеп итте. Артур ноябрь аенда мобилизацияләнгән райондашыбыз. Балалары әтиләрен түземсезләнеп көтүләрен язганнар. Кыш бабайга шигырьләр дә әзерләгәннәр. Аксакалы Кыш бабай безгә карап килде. Әйдәгез сауга барык чанада шулап карыйк. Али дни хороша, солнце светит мало, расплесли морозы и зима настала. Тимурлыма хат буенча махсус бүләк алып килдек. Мәле алган. Артурның әнисе Нина ханымның эшендә ут, күзләрендә яшь булса да, теләкләрен әйтергә үзендә көч тапты. Мобилизованный киткән балаларны барсында исән сау әйләнеп кайтсыннар. Безгә дә сау сәламәт булып аларны көтеп алырга язсын. Илдә тынычлык урнашсын, күз яшьләре кипсен, балаларга җыларга язмасын, әти кайтсын дип ятмасыннар, уйнасыннар, көлсеннәр иде. Мөслим информ Кыш бабай тагын бер хат иясенең өендә булды. Иң кызыгы шунда, Ислам Хайбрахманов аннан уенчык түгел, абысына сәламәтлек сораган. Ул Кыш бабайга бик тә ышана. Җыелышып, Кыш бабайга хат язырга ойладык. Бу инде Исламның фикере булды. Кушылучысы Рәмзил һәм төзәтүчесе мин булдым инде бу. Редактор булам инде. Рәхмәт, мондай бәйгеләр оештырылып торсын, балаларның хыял дигән диңгезе бай булсын. Алар әле сабыйлар, хыял диңгезендә яшәргә өйрәнсеннәр. Сугышлар бетсеннәр, абыем терелсен, әтә абылар өйләренә кайтсыннар. Әниләрнең дә, балаларның да теләге бер. Ил көнебез тыныч, барыбыз да сәламәт булып, бер-беребезне кайгыртып яшәсәк иде. Безнең иҗат төркеменә ярдәм иткән Мизгел яшьләр үзәге һәм Тамчы йөзү бассейны волонтерларына рәхмәтле сюжетыбыз геройлары. Наилә Салахова, Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Михайловканың мәктәпкәчә яшьтәгеләр төркеме дә Кыш бабайга хат юллаган. Нәниләр Кыш бабайдан китаплар сораган. Мөслим информ балаларның теләген тормышка ашырырга булды. Бу атнада безнең иҗат төркеме бакчада булып кайтты. Бүләк тапшырып кына калмадык, бакча эшчәнлеге белән дә якыннан танышып кайттык. Михайловканың мәктәпкәчә яшьтәгеләр төркеменә 25 бала йөри. Шуларның 7-сенә 3 яшьтә тулмаган. Бакчага күрше авыллардан да балалар китерәләр. В наш детский сад сейчас ходит 25 детей. Несколько лет назад число доходило до 30. Но статистика показывает, что количество не уменьшится. К нам из соседних деревень привозят детей.
Нәниләр әкиятләр укырга, рәсем ясарга ярата. Мөслим информ алып килгән китапларны да сөенеп кабул иттеләр. Мөслим информ Кыш бабайга хат акциясы үткәргәч инде без бик теләп катнашырга булдык. Мин һәрбер баланы алдыма җыеп инде менә зурларныкында, кичкенәләр инде бик сөйләшә белми, шул бер хикәя төзедек. Безнең балалар китаплар укырга ярата. Әкиятләр укысам инде алар авызларын ачып карап торалар. Шуңа күрә китап сорарга булдык. Балалар уенчыкларга да шат булыр иде кебек. Уенчыкларның күпчелеге кулдан ясалган, ә дидактик материаллар бар. Мәгариф министрлыгыннан да җибәрәләр, тәрбиячеләр үзләре дә ясый. Заманча әсбаплар турында әлегә хыялланалар гына. Дети у нашей группы очень любят занятия по ознакомлению окружающего мира. Все познавательно, все, что новое, что интересно, это математика, окружающий мир. Что-то любят создавать своими руками, лепка, аппликации, рисование. И они же подвижные, им нравится бегать, прыгать, физкультура, музыка. Наша группа оснащена игровым материалом, детям есть чем заняться, но все-таки воспитатели очень сильно мечтают об интерактивной доске, потому что это очень удобный материал для ведение занятий, да, при поднесении какой-то там темы интересной, чтобы было детям интересно посмотреть, послушать. Балалар бакчасы мәктәп бинасында эшли, нәниләр бакчага бик яратып йөри. Эшчәнлек нигездә рус телендә бара, эшче кадрлар җитәрлек, кайнарашны мәктәп ашханәсендә әзерлиләр. Иң мөһиме, хезмәткәрләр балалар белән уртак тел таба белә, бу аларның үзара мөнәсәбәтләрендә дә чагылыш таба. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Җилегебездә яшәүче кул эше осталары белән даими рәвештә таныштырып барабыз. Шундый райондашларыбыз арасында бик сирәк, моңа кадәр күзгә чалынмаган һөнәриясе дә бар. Тойгылда улында яшәүче Нурия Бәхтигараева читек кәвешчегә башлаган. Читекче Нурия турында алдагы сюжетта. Тойгылда улы китапханәчесе Нурия Бәхтигараева кул эшләре белән яшьтән шөгыльләнә. Сәйләннән чәч каптырмалары, көмеш җепләр белән калфаклар, картиналар чигәргә, ыргак белән челтәр бизәкләр бәйләргә ул мәктәп яшендәге кызларны да өйрәтә. Мин инде 4-нче сыйныфларда булганда безне Нурия апа үзенә чакырды һәм кызлар сезнең чигеп карыйсыз килмиме диде. Иң беренчебез исемдә тюльпан ләлә чәчәгән крестик белән чиккән идек. Крестик белән чигүне өйрәнеп беткәчтен без Сәйлән белән чигә башладык. Безнең менә Нурия апаның шушындый матур түгәрәк алып баруы безнең балаларыбызны шушы кул эшләренә өйрәтүенә без бик шат. Алар инде чигү бит инде ул кызлар өчен кирәкле нәрсә дип уйлыйм инде, чөнки бу түземлелеккә өйрәтә, сабырлыкка өйрәтә. Кыз кешегә бит инде ничә төрле һөнәр белсә дә күп түгел. Нурия ханым электән үк Казан җые белән чигелгән күн мозаика техникасын өйрәнү хыялы белән яна. 2019 елда хыялларын тормышка ашырырга мөмкинлек тә туа. Ул башта Казанга, аннан соң Алабуга шәһәренә читек остасы буларак танылган Илдар Шәйхетдиновтан дәресләр алырга йөри. Менә нәкъ шушындагысыман ул миңа менә шушындай күн бирде, станокны килеп бирде, җипләрне куеп бирде. Бер тапкыр шулай чигеп күрсәтте. Әйдә утыр, чик диде миңа. Мин шуннан бер 5-4 сантиметр чиккәмендер инде. Шуннан соң ярар, мин сине өйрәтәм диде. Остазы белән бергә чүәк читек тегәләр алар. Һәр эшнең үз хикмәте булган кебек читек чигүнең дә үз нечкәлекләре бар. Нурия ханым Илдар абый ясаган станокларда эшли. Инәсендә ул ясап биргән. Күн табарга да ярдәм итә икән. 5 җый. Менә бисмиллаһир-рахманир-рахим 3 тапкыр әйләндереп, инә белән җипне чыгарабыз инәдән и тартып куябыз менә шушлай. Казан җые белән чигелгән күн эшләнмәләрдән әкренләп коллекция җыела башлаган. Күзлек савытлары, намаз носкилары өчен катлаулы булмаган бизәкләрне үзе дә уйлап таба Нурия ханым. Теләге булган кешеләр булса, бүгенге көндә инде күн мозаикасы белән шөгыльләнгән кешеләр булса, берләшик диясем килә. Бергә тәҗрибә уртаклашып өйрәнер идек. Казан җые белән чигелгән күн мозаикасы татар халкының бренды ул. Кибет киштәләрендә күпләп җитештерелгән товарлар өелеп ятканда, бренд төрендәге кул эшләнмәләренә сорау һәр вакыт булачак. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.
Müслимде көрәшче һәм хакымдар Фәрит Курбанов истәлегенә татар милли көрәш ярышы үтте. Республика күләм бәйге 2008-2010 елгы балалар арасында оештырылды. Ярышка 200-дән артык көрәшче килде. Көрәштән безнең репортаж. Фәрит Курбанов истәлегенә көрәш ярышы быел 6-нчы тапкыр оештырыла. 3 ел рәттән ул Müслимдә уза. Ярышлар гадәттәгечә милли рухта башланды. Оештыручылар балаларга теләкләрен җиткерде. Баланлы авылы имам-хатыйбы хәйр фатихасын бирде. Безнең инде әтинең әнисенең төп чыгышы Müslим районында. Ул инде шушы Müslим сабантыларында бик күп еллар батыр калган кеше. Алдагы елны 180 көрәшче, быел 200. Һәрбер районнан 2-шәр команда куючылар да булды. Бу инде районнарда әкрен генә хөкемдарларыбыз, үзебезнең тренерларыбызның эше күренә дигән сүз. Ярыш республика ярышы уровеньна дәрәҗәсендә. Моны көрәш һәм сәнгать бәйрәме дип тартып була. Бик матур итеп чыгыш ясадылар, биерләр, җырладылар. 10 яшьтән, 9 яшьтән тәге балалар зур өлкән яшьтәге кешеләр ясый алган көрәш алымнарын ясыйлар. Республика күләм статус алган бәйгегә 13 шәһәр һәм районнан көрәшчеләр килде. Бәйге 3 яшь категориясында 12 үлчәү авырлыгында барды. 200-дән артык яшүсмер бил алышты. Көрәшкә уже күптән йөрим, икенче елда тренерым Альберт Шамхәмәтов. Үзеннән тора инде. Нинди дәрәҗә үзенә бирәсең, мин җиңәм дип керәсең. Беренче чиратта шул кирәк, тренер. Икенче кирәк ата-ананың ризалыгы. Ничек итсәк тә ата-ана үзенең ризалыгы белән баланы бирә түгәрәкләргә, түгәрәкләрдә балалар шөгыльләнә. Өченчесе материал техник база. Агар да киләм булмаса, без көрәшә алмыйбыз. Менә шушы 3 әйберне берләштереп, район җитәкчелеге условия создавать икән, көрәш үсә. Һәр үлчәү авырлыгында җиңүчеләр билгеләнде. Мөслимлеләрдән 70 килограмм үлчәү авырлыгында Данил Шакиров 3-нче урынны алды. Көрәшчеләргә грамоталар, медальләр, кыйммәтле пакетлар тапшырылды. Үзең көрәшкәндә, үзең өчен генә эшләйсең. Когда син тренер, балалар ничә бала алып киләсең, һәрберсе өчен дә переживать итәргә кирәк. Начинающий группаларны алып килдек. Яхшы көрәшчеләр әкрәтен генә, алар шундый турнирларга килеп, опыт җыялар. Безнең федерациягә күрә бездә 9 тренер эшләй. 200 ничәдән артык бала заниматься итә булай. Минем үземдә 32 бала тренировать итә. Müslимне көрәш белән аерып булмый. Көрәш инде ул бездә булырга тиеш. Аллага шөкер, хәзер берничә авылда да көрәшә башладылар. Үзебезнең районда да әйбәт кенә күрсәткечләр бирәләр. Үзең ярышларга җөрмәсәң, читтән китермәсәң, ул үсеш булмый. Үзеңнең арада гына бер-берең белән генә көрәшеп үсеп булмый, югары нәтиҗәләргә ирешеп булмый. Үзелчәү авырлыкларында җиңү яулаган егетләр арасында велосипед уйнатылды. Бүләкне Орча районыннан килгән Аяз Файзрахманов отты. Золотой килодан кызыгыга без кугани. Ничек кенә ашамыйча тордың? Ничек кудың десна? Бер көн ашамам. Шуннан матчада отырды. Бер көндә 2 тренировка алып кайттым. Быел бер башта сабан түбүгәне, анда скутер уйнаталар. Шул скутер миңа эләкте. Шансың уйлады. Может сәпиттәләгерде. Үземнең булган әле көрәшкә бер генә ел йөрү дәвамында да бик зур урыннар алдык, Аллага шөкер. Көрәш белән бергә уянабыз, көрәш белән бергә йокыдан торабыз. Шушы ярышларда төшерелгән видеоларны улым да карый. Хәзер улыма ияреп үзем көненә әллә ничә тапкырлар карыйм. Командалар арасында 1-нче урын Октаныш районына бирелде. Әлмәт районы 2-нче, Азнакай командасы 3-нче урынны алды. Ярчалы шәһәре 4-нче урында калды. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Müslим телевидениесе. Хезмәткә һәм оборонага әзер Бөтен Россия физкультура спорт комплексы программасы янәдән эшли башлады. Комплекс масса күләм спортны үстерүгә һәм халыкны сауыктыруга юнәлтелгән. ГТОны 10 яшьлек балалардан башлап 70 яшькә кадәрге өлкәннәргә кадәр тапшыра ала. Бу атнада район хакимиятендә эшләүчеләр ГТО нормативлары тапшырды. Узган атнада сәламәтлек 5 елы кысаларында район советы һәм башкарма комитеты хезмәткәрләре яшьлек спорт комплексында ГТО нормативлары тапшырды. Шараны башкарма комитет җитәкчесе Ирек Салихҗанов ачты. Һәрбер кеше үзенең сәламәтлегенә игътибарда булырга тиеш. Ул иртән зарядка ясарга тиеш. Йөгерергә тиеш. Һәм инде мөмкинлеге булган кадәр ул спорт белән шөгыльләнергә тиеш. Ул спорт белән шөгыльләнү спорт залга бару дигән сүз түгел. Менә конькида шуырга, йөзәргә, кичке прогулкага йөрергә тиеш. Шулай булса, безнең кешелек дөньясы сәламәт була.
Мөслим районы буенча ГТО администраторы Расул Фаттахов нормативлар тапшыруның кагыйдәләре белән таныштырды. ГТО нормативы инде безнең күптәннән районыбызда популярлаштырылды. Төрле организациялар, мәктәп, укытучылар, хезмәткәрләр һәм район хезмәткәрләре бик актив катнашалар шушы мероприятиеләрдә. Норматив тапшырыга килүчеләр арасында төрле яшьтә хезмәткәрләр булса да, барысы да сынауларга җитди карап, үзләрен бар төрдә дә сынап карарга әзерләр. Безнең районда сәламәтлек 5 еллыгы программасы бара. Бу программа кысаларында бик күп кенә спорт чаралары уза. Һәм шулай аның бик киң таралганы булып, ул ГТО нормативлары тапшырып тора. Бездә менә район хакимияте хезмәткәрләре бергә җыелып бүген яшьлек спорт комплексына ГТО нормативлары тапшырырга килдек. Чарада яшь үзенчәлекләрне һәм иң яхшы күрсәткечләргә карап җиңүчеләр билгеләнде. Аларга Мөслим районы ГТО тестлары үзәге грамоталары тапшырылды. Наиля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар мен Римма Абзалова сезнең белән сау булашам. Алда сезне бүләккә җыр тапшыру көтә. Бездән аерылмагыз.